2012 елда ауылыбызда бик шатлыклы күн булды. Ауылыбызда эшләнеп беткән клуб ачылды. Менә шул вакытта үзебезнең әбиләрне җыеп, ак калфак ансамблен оештырдык. Менә инде хәзер 10 ел бу ак калфак ансамбле эшләп килә. Төрле бәйгеләрдә катнашабыз, төрле җирләргә барабыз. Барсында да әбиләрнең шушы ансамбльне оештыруда иң элек клуб мөдире Гәрәева Гөлназ Габдыха кызының өлеше бик зур. Бик шатланып киләбез. Клубыбыз җылы, якты, чиста, матур. Бу эштә аларның өлеше, клуб хезмәткәрләренең өлеше дип әйтүем, бик зур. Инде шунсына да сөйнәбез. Менә шушы клуб эчендә бик матур музейыбыз бар. Без генә түгел, бу музейга авылыбызга кайткан кунаклар да, яшь килен белән кияүләр дә кирип, һәрберсе карточкага төшеп, шушы музейның матурлыгына сокланып китәләр. Үзебез дә шиксез шатланабыз. Аллага шөкер, авылыбызның тарихы бар, музее бар. Ул киләчәк буыннар өчендә бик матур булып тора. Монда инде төрле балалар килеп, аларга Гөлназ апасы да, Фәридә дә шушы музейдагы экспонатларны күрсәтеп, аларның тарихы белән, аларның матур сүрәтләрен, паласларны күрсәтәләр. Менә нәрсә бар, барсы турында да сөйләп, балаларның зиһеннәрен баеталар. Менә шуңа да без ихлас күңелдән шатланып, шушы клубка һәр даим чыгып, репетицияләр ясап, әзерләнеп йөрибез. Бүгенге көндә без палас сугу өмәсен оештырып, инде без бөтен Минзәлә районын шаулаттык дисәк тә була. Хәзер инде шуны без репетициягә чыгабыз. Хәзер авыл халкына да шул җын өмәсен, палас сугу өмәсен күрсәтеп китмәкче булабыз. Иншалла, ансыда барып чыгар, Аллаһ берсә. Тау башындагы каеннар, тибрәләләр җилләрдә, ераклардан сагынып кайтам, туып үскән җирләргә. Зәңгәр күкле саф һавалы, борынгы тәкермәнем, синдәгедәй зәңгәр күкнең булуын хәтерләмим. Кайтам әле тәкермәнгә, каеннар арасына, биек йортлар кирәк түгел, тәкермән баласына. Биек йортлар